Кош канаты белән, кеше дуслык белән көчле ди халык мәкале. Хәзерге материаль уңайлыкларга корылган тормышта чын дуслык кыйммәте югалып бармый микән соң? Бу турыда бик кызыклы фикерләр ишеттек. Дусларсыз булмый яшәп. Үзең генә тормыш итеп тормый. Барсы да кирәк. Дуслар да кирәк, якыннар да кирәк, туганнар да кирәк. Ты иногда можешь думать, что ты один, и у тебя нет друзей. На самом деле вокруг тебя могут быть люди, которым ты важен. Дружба может оцениваться разными категориями, у дружбы есть разные ценности, но любая дружба, какая бы она ни была, она важна для человека. И даже если ты дружишь с деревом, если тебе это дает чувство удовлетворения, то это хорошая дружба, так же, как и люди. Так как люди на данный времени очень замкнуты в себе и не очень часто общаются при помощи интернета, настоящая живая коммуникация, она духовная, она внутри человека, и она может дать какую-то силу и эмоцию, которую интернет не может дать. Нашар фикердә булмаска кирәк. Кешегә бер вакытта да мин үземнең андый мөнәсәбәттә булган булмады. Бер кеше арасында эшләдем. Бушта да эшләдем. Тормышта сезгә дуслар ничек ярдәм иттеләр? Төрлечә инде авырчакларым да булды, инде ул чакларда да ярдәм иттеләр. Һәр вакыт дуслар кирәк. Бары өчен дусларым. Ике уйлыктан дустым. Алар вафат булдылар инде хәзер. Дуслык һәр вакыт кирәк. Туганнар арасында да, дуслар арасында да кирәк. Дуслыксыз яшәп булмый, ярдәм барыбер кирәк. Ярдәм сораганда шул дусларга, туганнарга ярдәм мөрәҗәгать итәсең. Мин алардан башка яшәүне күз алдыма китерә алмыйм. Бүгенге тормышта материаль көнкүреш шартларын өстен куйсак та, чын дуслык барыбер актуаль булып калачак дип уйлыйм. Чын дуслыкны акчага сатып алып булмый. Чын дусты булган кеше үзен бәхетле дип саный ала дип уйлыйм. Дуслык кирәк инде. Минем дусларым бар, которых мин уважаю. Улар белән барып әз генә сүз генә сөйләшеп алсаң да сиңа җиңеләеп китә. Сиңа бер нинди авыр вакытлар булып китсә, улар сиңа бу финансовый булыша алмасалар да сүз белән бер-ике әйтсәләр дә сиңа җиңел булып китә. Шуның өчен дуслык кирәк ул. Менә минем бик әз дусларым, бик якын дусларым бар. Шуларны мин уларны бик дәрәҗә итәм. И надеюсь, менә монда да шулай, мөслимдә дә шулай кешеләр дус яшәсеннәр. Bütün семьяларында дуслык булсын. Барлык фикерләрдә кеше мөнәсәбәтләре арасында иң кыйммәтлесе дуслык икәнен раслый. Дусларның кадерен белик. Дуслыкта ике якның да тигез мөнәсәбәтләрдә булуы да бик мөһим. Светлана Фазилова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе.